Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассалату вассаламу галя расулина ва галя али ва сахбихи әҗмәгыйн. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләребез, шөкерләребез, мактауларыбыз, хәмде сәнәләребез булсын. Барча галәмнәргә рәхмәт белән җибәрелгән безнең сөекле һәм яраткан пәйгамбәребез Мөхәммәдкә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм салават шәрифләребезне ирештереп, мөхтәрәм мөселман кардәшләребез, җомга дәресләребезне дәвам итәбез. Аллаһ Тәгалә безгә бик күркәм җомга көнене бүләк итте. Коръәни аятьтә Аллаһ Субхана ва Тәгалә ул безгә җомга көннәребезне мәшһүр итте. Һәм, әлбәттә, безнең бик зур шатлыклы мөмкинчелек бар. Атна саен мәчетләребезгә, Бәйтуллаһка, Аллаһ Тәгалә йортларына килеп, Коръәндәге аятьләрне ишетеп, Пәйгамбәребезнең, галәйһиссәләтү вәссәлам, хәдисләребезне тыңлап, шушыларны аңлап, шушылар белән яшәргә мөмкинчелекләребез бар. Боларның барсы өчен дә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләребезне әйтеп, дәресләребезне дәвам итәбез. Бүгенгесе дәресләребез, мөхтәрәм мөселман туганнарыбыз, кардәшләребез, ул да булса, әлбәттә, бу тормышта сорауларыбыз бар һәм җомгага, намазга, мәчеткә килгән кешеләр дә әйтә, хәзрәт, шушы дәресләребезне ишеткәчтән соң тормышыбызда булган хәлләребезгә җавап таптык. Шушындый бер ябылган ишекләребез ачылып китте дип әйтәләр. Без дә шушындый ният белән, ихлас күңелдән дәресләребезне дәвам итәбез, чөнки әлбәттә, шушы дәресләребез, вәгазьләребез аркылы Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән мәшһүр, күркәм сүзен, Коръәннән без тормышларыбызны яктыртып, аңнап, Һәм шушының буенча яшәсәк, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә сезләргә һәм безләргә ике дөнья нимәтләре белән шатландырачак. Һәм дә без инде башлыйбыз Коръәннән, Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Вә лә тәһину вә лә тәхзәну вә әнтумул әгъләүнә ин кунтум муъминин, Садакаллаһул азим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләрем! Мөхтәрәм җәмәгать! Барыбызның да сораулар бар, кайчан минем эшләрем килеп чыгыр, кайчан минем эшләрем эшләнер, кайчан мин шушы куелган максатка ирешермен дигән сораулар безнең барыбызда да бар. Бала кеше имтиханны кайчан мәктәптә бирермен һәм мин аны яхшыга бирермен. Бала мәктәпне бетергәндә кайсы югары уку йортларына керермен. Менә шушылай максат куябыз. Авыру кеше кайчан терелермен. Укыган балаларыбыз укып бетергәч югары уку йортларын, кайчан эшкә керермен, нинди эшкә керермен. Һәм нәрсә генә алсак та, эштә кеше кайчан мин шушындый дәрәҗәгә күтәрелермен. Барыбызда да бар шушындый сорауларыбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә җавабын әйтә һәм ачып сала, бу яшькә дә карамый, бу затка да карамый, ир кешеме, хатын-кызмы, Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, ә сез борчылмагыз, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, вә лә тәхину, вә лә тәхзәну. Кайгырмагыз да, борчылмагыз да. Бу сүзләрне туганнарыбыз күбебез, бер дә шикләнмим, бер чит китаплардан, бер чит затлардан ишеткәнебез бардыр, каядыр булса да инде. Тынычланыгыз, кайгырмагыз, барса булыр дип, бөтен-бөтен кая гына барсак та, хәтта ки табиблар да шушы җылы матур сүзләрне әйтәләр. Ә бу туганнарыбыз Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә бүләк иткән. Бу Аллаһ Тәгаләнең сүзе икән. Ә сез борчылмагыз һәм сез кайгырмагыз. Вә әнтумул әгъләүнә ин кунтум муъминин, сез максатыгызга, сез үзегезнең моратыгызга ирешерсез, әгәр дә хакыйкый мөэмин, мөселман булсагыз, ди. Аллаһ Субхана ва Тәгалә карагыз, башта тынычландыра, без барыбыз да кайгырмаска тиешбез. Без, җәмәгать, бик каты кайгырулар бардыр ул, ләкин иң зурлары ике хәл белән бәйле. Беренче хәл кеше борчыла, кайгыра үткәне белән. Үткәне. Мәсәлән, динне алсак та, кеше дингә керергә яки кеше мәчеткә килергә, яки кеше намазга басырга һәм калган гыйбадәтләргә керергә бер борчылулары бар, әйтәләр, Әй хәзрәт, үткән тормышта нәрсә генә булмады. Ничек кенә анда туйларны эшләдек хәмер белән, нинди генә тормыш алып бармадык, мин хәзер шушында ничек килим инде дип. Шуңа да менә шушы үткән эшкә кар яуган дип әйтәләр безнең татар мәкале бар. Үткән нәрсә дә булса да, туганнарыбыз аны менә онытабыз, чөнки менә бүгенгесе көн ул бүген, менә хәзерге заман. Үткәне китеп барды. Әйе, нәрсә генә булса да тәүбәгә киләбез, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз, бүтән ул гөнаһка кайтмыйбыз, ләкин аның белән борчылып, кайгырып утуда, утыруда безнең мәслихәт, файда берниде дә юк. Шуңа да Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Менә үткәнен онытыгыз, кайгырмагыз, борчылмагыз. Икенчесе, кеше борчыла, бүгенгесе көн белән, хәзергесе мизгел белән яшәми, нәрсәгә? Киләчәкне уйлый. Мәсәлән, шул ук мәчеткә барсам, эшкә соңга калмасмын микән? Җомгага килсәм, монда соңга калмасмын микән? Әйе. Мин намаз укып, анда харамнардан тыелсам, минем теге эшчеләрем белән эшләрем барыр микән? Чөнки һәм мин харамнан китсәм дип, киләчәк өчен борчылучылар бар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тахину ва ла тахзану". Сез аның өчен дә борчылмагыз, кайгырмагыз. Киләчәкне бер Аллаһ Тәгалә генә белә. Шуңа да менә хәзер без тәүбәгә килеп, яхшылыкка әзер икән, безнең күңелебез, руханиятебез, йөрәгебез шуңа тарта икән, хәзер уйлаганбыз икән, рәхим итеп, тәүбәгә килеп, изгелеккә, яхшылыкка, мәчеткә булсынмы, кемдер гомрәгә, кемдер хаҗга, бер дә шикләнмәенчә, куркмаенча, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып, тотынсак була, шушы аять бар. Ләкин шушы күркәм Аллаһ Тәгаләнең сүзе нәрсә белән тәмамлана? Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә әнтумул әгъләүнә ин кунтум муъминин. Бик матур сүз. Сез максатыгызга ирешерсез. Әгъләүнә дигән сүз сез бөек дәрәҗәләргә барып җитерсез. Икенче бер мәгънә, сез җиңеп чыгырсыз. Бүгенгесе көндә, туганнарыбыз, бик күп шундый сүзләр. Менә монда кайчан җиңербез микән? Бу максатка кайчан ирешербез микән? Һәм шушында ничектер безне нәфс тә алып кереп китә, шайтан да алып кереп китә, телебез дә тик тормый, монда акыл да кушылган була һәм без инде безгә кирәкмәгән юлдан кереп китә алабыз. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә, мөкатдәс китабына, Аллаһ Тәгаләнең сүзенә кайтып карасак, Аллаһ Тәгалә әйтә, Сез җиңерсез, сез максатыгызга ирешерсез, ин кунтум муъминин, әгәр дә сез чын мөэмин мөселман булсагыз. Дип, шушы сүз тәмамлана. Монда инде Бер дә шикләнмим, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, уйлыйбыз, мин бит инде ул мөэмин мөселман. Менә кем җәннәткә керсен минсез? Ну, җәннәттә кем була? Мин дигән әйберләребез, ну, барыбызда да, чын дөресен әйтсәк, инде ул бар. Кем генә. Ләкин без бер төрле уйласак, ә кайтып карыйк әле, безнең яраткан сөекле пигамбәребез, галәйһиссәләтү вәссәлам, ничек аңлатты соң ул? Кем ул мөэмин мөселман? Без уйлаганча микән, мин микән, син микән, сез микән, яки икенче микән? Пигамбәребез аңлатып бирә. Хәдис шәрифтә килә, пигамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам әйтә, Әлә ухбирукум бил муъминин, сезгә хәбәр биримме, кем ул муъмин, кем ул мөслим, кем ул мөэмин мөселман дие? Һәм хәбәр бирә, Мән әминәһүн-нәс галә әмвалихим вә әнфусихим, вәл-муслим мән сәлимән-нәс мин лисәнихи вә ядихи. Дип, пигамбәребез аңлатып бирә. Мөхтәрәм мөселман кардәшләрем! Мин мөэмин мөселман дип әйтсәк, шушы сыйфатта бездә булырга тиешбез. Пигамбәребез әйтә, Мөэмин мөселман кеше кем ул? Кем дә кем кешеләргә. Коръәндә ике төрле Аллаһ та безгә эндәшә һәм пигамбәребез дә шушы сүзләрне куллана, мөэмин мөселман дип куллана һәм кешеләр дип куллана. Һәм менә бу хәдистә игътибар итегез, пигамбәребез әйтә, бөтен кешеләр турында сүз бара. Кем ул мөэмин мөселман? Кемнең малы һәм җанын нинди генә кеше булса да ышанып калдыра, шушы мөэмин кеше. Синең күршеңдә кем генә яшәсә дә, син аны аермыйсың. Бу шундый, бу мондый, бу дини, бу динсез, бу намазлы, бу намазсыз. Чөнки шушындый аеру, Аллаһ Тәгалә әйтте, берләшегез, ва'тасиму. Аллаһ Тәгалә әйтте, берләшегез ди, ә нәрсәгәдер шушындый замана җитте, кеше аера башлый. Бу намазсыз, бу тәһарәтсез, бу госелсез. Ничектер инде читтән һәрбер кеше үзен укытучы итеп куймакчы була. Өйрәтергә ярата. Ә безнең гомеребез, гомерен дингә сарыф итеп, дин галимнәре булып, ак сакаллы, хөрмәтле галимнәребез барсы да бер сүз белән бу дөньядан китәләр, Укучы булыгыз, укытучы булырга ашыкмагыз, ди. Яки сез кешеләрне өйрәтергә ашыкмагыз, чөнки әле үзегезнең гыйлемегез җитми. Күп әйберне аңлап бетермисез. Укучы булырга тырышыгыз. Ә сөйләгәнне алып, шуны тормышка ашырырга тырышыгыз, ди. Һәм Пәйгамбәребез дә әйтә, менә кешеләрне аермыенчы, сиңа кеше килеп, үзенең малын, җанын сакларга биреп, ышанып калдыра алса, шушы вакытта син мөселман, мән сәлимән нәс мин лисәнихи вә ядихи. Ә мөэмин мөселман булсын өчен әле телеңне дә, кулыңнан да сиңа бер кешегә дә, бер кешегә дә дип әйтә. Зыян килмәсен. Шуңа да шуның хәтлек мөэмин мөселман кайчан без максатыбызга ирешәчәкбез, үзебезнең шушы сыйфатларны үзебез түгел, ә читтән күреп безгә хәбәр итсәләр. Итмәсәләр дә, ләкин читтән күреп сезгә ышансалар, шушындый ышаныш ышанычка лаеклы булса, Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә максатларыбызга ирешергә Үзе ярдәм итәчәк. Тагын бер мәртәбә искә төшерәм, нинди генә кеше килсә дә, нинди генә милләттән, нинди генә диннән, монда әйтми пәйгамбәребез, нинди генә кеше килсә дә дип әйтә. Аерып, аермый пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам. Шуңа да ул безнең сөекле пәйгамбәребез, ул аермаган һәм әйтә, шушы кеше, күрше, авылдашың, якташың, танышың килеп, хезмәт Тәшең, яки безнең бу җирлектә аерым йорт белән торсаң да, мин үзем генә яшәм бит дип әйтсәң дә, эштә, хезмәттә син төрле милләт, төрле дин, төрле кешеләр белән без хезмәт итәбез. Һәм шушы кешеләр дә килеп сиңа малын да, җанын да биреп һәм алар белеп торалар, син хыянәт итмисең, син алдашмыйсың, син аяк чалмыйсың, синең телеңнән дә, кулыңнан да зыян килми, менә мин аңа ышанып тапшыра алам дип әйтсә, ул вакытта тыныч булыгыз. Ләкин белеп торабыз, үзебез без, мин бит шундый дип әйтә алабыз, ләкин бу безнең нәфсебез әйтергә мөмкин. Әйе, мин шундый, миңа тапшыра алалар, минем телем дә, кулымнан да зыян килми дип. Ләкин чит тирәдәге кешеләрдән сорап карасак, менә бу кеше ниндирәк ул дип, менә алар сөйләп биргәч, нәрсәгәдер мин, мин дигән кеше турында сорасаң, менә ул үзен мин, мин яхшы, бөтен кеше начар дип, танышларын, күршеләрен сорасак, нәрсәдер әйтәләр. Аның теле тик тормый, ул безне гел рәнҗетә, аның кулы шушындый, аңа бер нәрсә дә ышанып булмый, аңа тапшырып булмый дип. Шуңа да, мөхтәрәм җәмәгать, Менә монда тагын бер мәртәбә ассызыклап үтәм һәм риваять белән бүгенгесе дәресебезне, вәгазебезне тәмамларбыз. Ассызыклап үтәм, мөхтәрәм җәмәгать, һәрберебезнең бар максаты. Кемнеңдер гаилә корасы килә, кемнеңдер тереләсе килә, балаларның югары уку йортларына керәсе килә, аны укып бетергәч, яхшы, хәләл эшкә керәсе килә. Эштә кешеләрнең дәрәҗә дип әйтәләр, гаиләле кешеләр бала. Һәрберебезгә кирәк бер максатка ирешәсебез килә. Һәм инде Аллаһ Тәгалә үзенең күркәм Коръәни Кәримдә безгә вәгъдә итә, Мөэмин мөселман булсагыз, бер нәрсәгә дә кайгырмагыз, борчылмагыз, сезнең барсы да була, ди. Шуңа да Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Сезләргә, үземә, барыбызга да мөэмин мөселман булып яшәргә теләп калам. Тагын бер мәртәбә әйтәбез, нәфсебездән сорау түгел, ә читтәге безнең менә, бигрәк тә бүтән дин әһелләре, бүтән милләтләр нәрсә дип әйтә безнең турында, шуңа да инде колак салырга кирәк. Чөнки үзебезгә без бер бәя бирәбез. Мәсәлән, балабызга мәктәпкә җибәргәндә әйтәбез, бу минем иң акыллы алтын балам дип. Ә мәктәптән инде бишлеләр алып кайтмаса, бер нәрсә дә үпкәләргә кирәк түгел, чөнки аңа остазы, укытучысы шушындый билге белән бәяләгән. Аның өстендә балабыз өстендә эшләргә кирәк дигән сүз. Монда бер кешегә дә үпкәләп булмый, монда фәкать үз өстебездә эшләү мәслихәт. Һәм Аллаһ Тәгалә Рагъд сүрәсендә безгә искә төшерә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Инналлаһа ла югайиру ма би каумин хатта югайиру ба би анфусихим. Садакаллаһул азим. Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, әгәр дә сиңа тирә яктагы мөхит нәрсә беләдер ошамаса, Аллаһ Тәгалә әйтә, Син үзеңне үзгәрт яхшы якка, ди. Син үзеңне үзгәртә алсаң, Аллаһ Тәгалә әйтә, тирә-як та яхшыга үзгәрәчәк. Шуңа да инде менә бу аятьләребезне һәм алда булган хәдисләребезне анасын өчен сезгә әйтеп китәбез. Бер олы яшьтәге кеше турында. Бигрәк тә шушындый шәһәр җирләрендә бит инде торалар үз йортлары белән һәм шушындый таш йортларда, квартира дип әйтәбез. Монда инде анара кирәк бу яхшы кеше дип үзен санаган. Һәм бу гыйбадәтен дә кылган. Һәм бу хәмерен дә эчмәгән, тәмәкесен дә тотмаган яки үзе өчен мин бик яхшы кеше дип яшәгән бер кеше бер гыйбадәт кылганда күршеләреннән тавыш ишетә торган була. Һәр вакытта күршедә тавыш, ниндидер булса да тавыш килә, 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 тавыш. Һәм моның инде әкренләп-әкренләп күңеленә җыела, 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 җыела. Һәм гыйбадәт кылганда бу дога кыла, Йа Раббым! Миңа рәхмәт фәрештәләре җибәр, мине ярдәмеңнән калдырма, миңа ярдәм ит, дип, Йа Раббым дога кыла һәм бер мизгелдә фәрештә килеп чыга да әйтә, Эй, адәм баласы, нәрсә сиңа кирәк? Мине Аллаһ Тәгалә сиңа җибәрде, сиңа нәрсә кирәк? Әлбәттә инде бу бик яхшы кеше. Әйтә, менә күршеләремдә гел тавыш. Гел тавыш күршеләремдә, менә түзеп булмый. Менә ничек алай яшиләр дә оятсызлар, тавышланып, бер дә түзә алмыйм. Шуларны ишетмәскә иде бит, ди. Ну, фәрештә әйтә, мине Аллаһ Тәгалә җибәрде, син доганы кылдың, Әйдә, әппәрне әйтәбез, дип әйтәбез, яки дога кылабыз. Дога кыла да, бу ир кеше ишетми башлый. Һәм әле фәрештә алдында ишетми башлый, кайгыра, борчыла, фәрештә мин ишетә дип әйтә, мин бит, дие, дөрес аңламадыгыз, дие. Мин бит үзем турында әйтмәдем, алар турында. Алар телсез калсыннар. Миңа кире ишетү халәтен кайтар, дие. Нәрсә эшләр белми. Риваять дәвам итә, ләкин монда әзрәк кенә инде туктап калам. Игътибарыгызга нәрсә дие? Алар телсез калсыннар. Миңа кире кайтар. Әйе. Шуңа да туганнарыбыз Ә риваятьнең башында нәрсә? Бу кеше, мин бик яхшы кеше дип башлана. Бу кеше әйтә, мин бик яхшы кеше, мин гыйбадәт кылам, мин аракы эчмим, һәм, һәм, һәм. Ләкин йөрәгенә карагыз һәм теленә. Бу пигамбәребезнең галәйһиссәләтү вәссәлам хәдисенә кайтабыз, вәгазебезнең башына. Кешегә зыян тели. Нәфсен үзе өчен Алар телсез калсыннар, ди, фәрештәгә әйтә, миңа кире ишетү сәләтен кайтар, ди. Карагыз. Һәм фәрештә нәрсә ди? Сиңа, ди, Аллаһ Тәгалә кайтарачак, ди, ишетү сәләсен, ди. Ләкин адәм баласы аңла. Миңа, сезгә, барыбызга да әйтә фәрештә, әй адәм баласы, аңла! Сәбәбе бит күршеләрдә түгел, сәбәбе үзеңдә, ди. Шушыны аңласаң, Аллаһ Тәгалә сиңа кире сәламәтлекне кайтара, дип риваять бетә. Мөхтәрәм мөселман кардәшләребез, абыйларыбыз, апаларыбыз, туганнарыбыз, мөэмин мөселман һәм барыбызга да искә төшәсем килә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре белән бу риваятьтән нәрсә аңлыйбыз? Нәрсә генә булса да безнең мохитебездә ошамаса яки максатлар куйсак, үзебездән башларга кирәк. Үзебездән. Кешене төзәтүдән түгел, ә үзебезне төзәтүдән. Бөтен дин шуның турында бара. Шуңа да үзебезнең кулыбыздан телебезне, йөрәгебезне, тормышка карашыбызны, мөхиткә карашыбызны без яктылык чәчсәк, яктылык безгә кире кайтачак. Без начарлык орлыгы чәчсәк, шушы чүп үләне бездә үсеп чыга. Шуңа да Аллаһ Тәгалә гадел дигән сыйфатларның берсен нәрсә аңлап була? Аллаһ Тәгалә нәрсә чәчә, чәчәсез үзегез, шуны гына сезгә бирәм, ди. Әгәр дә нәрсәдер булса ошамаса, өйдә, гаиләдә, эштә, хезмәттә, күршедә уйлап кара, карагыз әле, үзебез каядыр кемнедер рәнҗеткәнбез, гайбәт сөйләгәнбез, булмаганны булды дип әйткәнбез һәм шушы. Ә, әмма дә ләкин без кеше эшенә кермичә, үзебезнең гаиләбез, үзебезнең балаларыбыз, үзебез турында күбрәк уйланып һәм шуның өстендә эшләсәк, Аллаһ Тәгалә әйтә, Мөэмин, мөселман сыйфаты булсагыз, сез, әлбәттә, максатыгызга, моратыгызга ирешәсез, дип. Аллаһ Субхана ва Тәгалә барыбызга да тәүбә-истигъфар кылырга, киләчәк белән борчылмаска, үткән белән кайгырмаска, бүгенге көндә уяндык, Аллаһ Тәгалә рәхмәт әйтеп, мин тагын нинди файдалы, җәмгыятькә кирәкле эшләр эшли алам диеп яшәсәк, Аллаһ Тәгалә безгә һәм сезгә һәм балаларга бу тормышта да, һәм ахирәттә дә үзенең рәхмәтен бирәчәк.